Кара әле нинди матур шәҗәрә. Әйдәгез бездәген үзебезнең шәҗәрәбезне төзик. Әйе, кызым, әле бит менә Даватың белән Даванаңдайсың, алардан барып сорашырбыз. Шулай итеп, без ниһаять үзебезнең нәсел шәҗәрәбезне төзергә керештек. Иң беренче чиратта мин Дәү әнием белән Дәү әтием янына бардым. Дәү әтием миңа бик күп кирәкле мәгълүмат бирде. Аннан соң без әтием белән мәктәп музеена юл тоттык. Сыйныф җитәкчем дә миңа бик теләп ярдәм итте. Өлкән буын бабаларыбыз турында тагын да күбрәк мәгълүмат алу өчен архивка мөрәҗәгать иттек. Әби-бабаларыбыз, якын һәм ерак туганнарыбыз, авылыбызның өлкәннәре биргән китап һәм архив материалларын бер урынга тупларга булдык. Барлык мәгълүматларны туплап, менә шушындый каралама вариантны булдырдык. Хәзерге заман технологиялары кулланып, безнең шәҗәрәбезне шушылай матур иттереп ясадык. Сыйныф җитәкчем Гүзәлия Рафик кызы белән презентация башкардык. Шәҗәрәне яклау өчен сыйныф җитәкчем белән чыгышма әзерләнәбез. Буш вакытымда проект эшемне камилләштерү өстендә эшлибез. Мәктәп директорыбыз Хафизов Айнур Фирдәвес улы да чыгышымны зур бәяләп үтте. Ниһаять, безнең проект эшебез азагына килеп җитте. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.